Июль айы ул, йөрәктәге хисне дәрьяга әверелдергән вакыт. 30 ел элек шушы ямлы җәй айының нәкъ менә башында, икенче көнендә, төгәлрәк әйтсәк, 20 сәгать 25 минутта иске кулаткада нәни генә малай туа. Аның әти-әнисе Мәвлегөл Хусаиновна һәм Ринат Яхьевич Ардислановлар шуны да яхшы хәтерлиләр. Сабылары 3 кило ярымлык, 54 сантиметрлык буйлы итеп дөньяга килгән икән. Аңа Илдус исеме бирәләр. 1 яшь тулгач, йөрәккә сары май булып яткан беренче сүзләре әннә әттә белән куандыра ул. Әти белән әнисе күз нурларына карап сөенеп бетә алмыйлар һәм аны матур, элгер, акыллы итеп тәрбияләп үстерергә тырышалар. Шушы көннән инде менә 30 ел вакыт узып киткән. Бүгенге көндә Илдус әле яшь булса да, ярыйсы гына тормыш тәҗрибәсе туплаган. Менә дигән җитди ир егет. Сызрань шәһәрендә столяр-плотник паркет белән эшләү факультетын тәмамлап, кулына диплом алган белгеч. Кеше күңеле өчен иң кадерле җылы урын аның гаиләсе. Илдус да эштән соң ашыгып өенә, хатыны Римма һәм яраткан балалары Алина белән Илсаф янына кайта. Быелның җәендә аларның тагын бер матур гаилә бәйрәмнәре, өйләнешләренә дә 8 ел тула. Шушы еллар дәвамында Илдус белән Рима татулыкта, мәхәббәттә, әти-әниләрен ике яктан да тигез күреп, туган кардәшләрен хөрмәтләп, сыкланырлык итеп яшәп киләләр. Ә инде Илдусның бүгенге күркәм юбилее уңаеннан якыннары бергә җыелып, музыкаль котлауларын багышларга булдылар. Шулай булгач, музыкаль иртәбезне башлап җибәрәбез. Өйләрен ямлы, тормышларын якты һәм җылы иткән якты йөзле уллары Илдусны бүгенге юбилей бәйрәме белән чын күңелдән әтисе һәм әнисе, абыйсы Илдар, хатыны Эльвира, балалары Амир һәм Кәрим тәбрик итәләр һәм күңеленең көндә кояшлы, көндә аяз булуын телиләр. Улыбыз Илдус, син безнең тормышыбызга сафлык, ышаныч, бәхет алып килдең. Матур җәйдә дөньяга аваз салдың. Без дөньяга сине китердек, июль айының җәйге таңында. Исем куштык сиңа, тел ачтырдык, җыр җырладык бишек янында. Бүген синең юбилеең да килеп җиткән, сиңа 30 яшь. Син ярдәмчел, ышанычлы ул булып үстең. Хәзер дә син улыбыз, безнең таянычыбыз, терәгебез. Безнең өчен гел борчылып, бар туганнарыңны гел кайгыртып яшисең. Авырасак, гел яныбызда булырга тырышасың. Ярдәмең кирәксә, очып килеп җитәсең. Шундый йомшак күңелле улыбыз булганга, без бик бәхетле ата-ана. Алга табада безгә синең һәр адымыңа сыкланып, синең белән горурланып яшәргә язсын. Балаларның булган бәхете аналарның йөрәк түреннән. Бу тормышка булган ышаныч аталарның изге сүзеннән. Гомер сукмагыннан үткән чакта сикәлтәсез булсын барыр юлын. Хезмәтеңә күрә хөрмәт белән түрдә булсын һәр чак синең урын. Җәй айының якты кояшы, күркәм матурлыгы сиңа яшәргә көч бирсен, яшәү яме өстәсен. Хатының Рима, күз карасыдай газиз оныкларыбыз белән бәхет, рәхәттә яшәгез. Илдус, матур гомер бәйрәмең котлы булсын, музыкаль бүләкне кабул ит, әти-әниеңнең хәер дугасында, бәхеттә, шатлыкта яшәргә насыйп булсын сиңа. Сезнең өчен генә хәзер яшим, безне сөйгән кадерлем минем. Тормышым авырлыгы сизелми,
балам келуле булса минем. Туган көнең балам тәбрик итәм, елмаеп карыйсың син миңа. Байлар йөрәгемне алып бирәм, әгәр ул кирәк булса сиңа. Туган көнең балам тәбрик итәм, елмаеп карыйсың син миңа. Байлар йөрәгемне алып бирәм, әгәр ул кирәк булса сиңа. Үйдән чыккан чакта ызатасың, кулыңны шәбәкләп каласың. Шул чак күзләремә яшьләр тула, син дә аны ахры аңлыйсың. Туган көнең балам тәбрик итәм, елмаеп карыйсың син миңа. Байлар йөрәгемне алып бирәм, әгәр ул кирәк булса сиңа. Кемдә нидер яңалык эшлисең, шатланып туймыймын елмайсаң. Ходай бирсен сиңа ак бәхетләр, тормышым бизәгем син балам. Туган көнең балам тәбрик итәм, елмаеп карыйсың син миңа. Байлар йөрәгемне алып бирәм, әгәр ул кирәк булса сиңа. Туган көнең балам тәбрик итәм, елмаеп карыйсың син миңа. Байлар йөрәгемне алып бирәм, әгәр ул кирәк булса сиңа. Байлар йөрәгемне алып бирәм, әгәр ул кирәк булса сиңа. Әгәр ул кирәк булса сиңа. Әгәр ул кирәк булса сиңа. Туган көнең балам тәбрик итәм, елмаеп карыйсың син миңа. Байлар йөрәгемне алып бирәм, әгәр ул кирәк булса сиңа. Сөйекле ире һәм йомшак күңелле әтиләре Илдус Ринатович Ардислановны юбилейлы туган көне белән котлап, хатыны Римма, балалары Алина һәм Ильсаф шундый эшкерсез сүзләр язганнар. Без 2009 елның май айында таныштык. Мин шашып шул вакыт сине яраттым һәм озакламый 2011 елны гөрләтеп туйлар уйнадык. Туйыбыз да нәкъ синең туган көнеңдә булды. Шуңа күрә бүген, кадерлем, икеләтә бәйрәм. Җаным, бәгрем, кояш нурым. Җәйге кояш нурларына күмелеп килгән юбилей бәйрәмең котлы булсын. Синең белән бергә пар канатлар булып, тормыш сукмагыннан атлавыма мин бик шатмын. Танышуыбызның беренче көннәреннән үк мин тормышымны чын мәгънәсендә бәхетле итә алучы кеше нәкъ син икәнен аңладым. 8 ел эчендә мин сине сайлавыма бер генә тапкыр да үкенгәнем булмады. Син иң саф, иң ачык күңелле, мәхәббәтле, аңлый белүче, кайгыртучан ир һәм бик яхшы, ягымлы әти. Мин һәр вакытта да әти-әниебезгә шундый искиткеч яхшы, игелекле кеше, тугры дус, ышанычлы ир, җылы күңелле әти тәрбияләп үстергәнгә рәхмәт укып яшим. Тормыш юлын бергә үтәбез. Бәхетле мин синең белән. Киләчәкне бергә көтәбез. Кыен кайчак сиңа, беләм. Бөтен хыялларымны минем чын барлыкка китердең. Рәхмәт җаныкаем минем.
бәхетле иткән өчен. Нинди генә кыенлыклар очраса да каршыда, син минеке шушы көндә, мин синеке барыда. Йөрәгемә син таптың кирәкле ачкычларны, минем өчен кайгырасың, беләм яратканыңны. Сайладым сине иркәм тормыш юлдашым итеп, язсын озак яшәргә, балаларны үстереп. Иң беренче итеп сине котлыйсым минем килә. Туган көнең белән димен, барсы булсын бишлегә. Мин һәр чак синең яныңда, булырмын син бел генә. Бер кайчан да ялгышмамын, тик син мине сөй генә. Тазалык телим әлбәттә, сау сәламәт булырга. Тазалыгың булса әгәр, булыр әле барсы да. Әткәебез, сөеклебез, котлы булсын туган көннәрең, елларыңа гөлләр сибелсен, назлап искән яз җилләре сиңа бәхет, шатлык кына китерсен. Кадерле юбиляр, киләчәктә дә хатыныгыз Римма белән тәүге хисләрегезне тапламыйча, берегез өчен берегез җан атып, хөрмәт итеп яшәргә, тигез мәхәббәттә туган сөекле балаларыгыз Алина һәм Илсафның чын кешеләр булып үсүенә ышанып гомер итәргә язсын инде. Ә хәзер аларның музыкаль бүләкләрен рәхим итеп тыңлагыз. Yazlar mına üze tügele Yaratkanın Yenişimden Yaratkanın Her şok yanımda Mini şanan Ömür boylarından Bәхетле yaşar biz tağından Yaratkanın Yenişimden Yaratkanın Her şok yanımda Şanan, ömür boylarından Bәхетле yaşar biz tağından İңнәрне иңгә куеп атлагандан Bir шатлыкны ике иткәндә Карашлардан аңлап яшәү кирәк Якты киләчәкне көткәндә Яратканның Yenişimden Yaratkanın Her şok yanımda Mini şanan Ömür boylarından Bәхетле yaşar biz tağından Yaratkanın Yenişimden Yaratkanın Her şok yanımda Mini şanan Ömür boylarından Bәхетле yaşar biz tağından Мәхәббәт deyip yangan yüreklerge Sabırlık mı birsin bir Xuday Birge bulunun kaderin beli Turmuş yolun üter biz şolay Yaratkanın yenişimden Yaratkanın her şok yanımda Mini şanan ömür boylarından Bәхетле yaşar biz tağından Yaratkanın yenişimden Yaratkanın her şok yanımda Mini şanan ömür boylarından Bәхетле yaşar biz tağından Mini şanan ömür
Бу видео альбомдагы юбилей котлауларының айрым бер бәйләмен Илдус Ринатович Ардислановка кайнатасы Рамазанов Наил Адельшевич, кайнанасы Наҗия Абдрауфовна, уллары Рөстәм, Ирина һәм Алмаз ирештерәләр. Алар сиңа киләчәктә дә гади, киң күңелле булып, кылган яхшылыкларыңның әҗерен күреп, тик шатлыклар, куанычлар гына насыйп булсын иде дип телиләр. Безнең киявебез Илдус кайсы яктан карасаң да бик булдыклы, эш сөючән, бик уңган, шул ук вакытта тыйнак, якты күңелле ир егет ул. Кудагыларыбыз Мәвлегил Хусаиновна һәм Ринат Яхьевичка шундый тәртипле киявебезне үстергәннәре өчен олы рәхмәт әйтәсебез килә. Һәм без аның шушы матур сыйфатларына сыкланып туя алмыйбыз. Һәр вакытта да шундый булып калуын телибез. Кадерле киявебез, матур бәйрәмең 30 яшь тулу көнең белән котлыйбыз. Туачак таңнарның, киләчәк көннәрнең кояш кебек якты, нурлы булуын телибез. Мәхәббәтең шишмә суыдай саф, бәхетең шымырт чәчәгедәй ак булсын. Туган көндә матур теләк булсын әле үзеңә. Күктән кояш балкып торсын, нурлар сибеп йөзеңә. Шаулап чәчәк атып торсын, бакчаларда гөлләрең, бүгенгедәй ямьле үтсен киләчәктә көннәрең. Син яраткан матур кошлар сайрасыннар болында, исәнлек, саулык, ак бәхетләр юлдаш булсын юлыңда. Кадерле юбилярыбызның кайнанасы һәм кайнатасы, уллары Рөстәм, Ирина һәм Алмазның теләкләренә кушылып, без аңа якты киләчәк, шатлык, бәхет, мәхәббәт тулы көннәр телибез һәм бәйрәм бүләге итеп хәзерге җырны багышлыйбыз. Barcha bizdan
Түбән Кама шәһәрендә гомер кичерүче Ардисланов Илдус Ринатовичка үзләренең изге теләкләрен әлеге шәһәрдән үк апасы Надия Хусаиновна, абылары Фуат Хусаинович һәм Камил Хусаинович, Сызран шәһәреннән апасы Зухра Хусаиновна, Яңа Кулаткыдан абысы Рамил Хусаинович гаиләләре белән ирештерәләр. Безнең инебез бала чактан ук бик акыллы, сабыр, тыйнак, тырыш бала булып үсте. Мәктәпне тәмамлагач, кулына уку йортында диплом алды. Әти-әнисенең һәм безнең горурлыгыбыз булып армия сафларына да барып, намуслы хезмәт итеп кайтты. Бүген шөкер, бездән ерак түгел, үз яныбызда, Татарстанда, Түбән Камада гаиләсе белән яши. Аны дуслары да, хезмәттәшләре дә яратып хөрмәт итәләр. Безгә кагылганда ул һәр чак туганлыкны белеп, аңлап, гел аралашырга омтылып яшәгән инебез. Кирәк вакытында ярдәм итеп, кайгы-шатлыкларыбызны бүлешеп, матур гомер итәбез. Инебез, сине гаиләгездә булган икеләтә гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Сиңа чын күңелдән исәнлек, саулык, олы бәхетләр, сөенеч һәм шатлыклар телибез. 30 яшь ул бик матур чак, дәртле егет мизгеле. Син җитештең шул вакытка, көнләшәбез билгеле. Тик көнләшү ак төстә ул, сине котларга килдек. Ихлас күңелдән бәхетле булсын инебез дидек. Гаиләңдә бәрәкәт булсын, аңлаешып яшәгез. Яшь гомерләр ике килми, яшеннәрдә яшнәгез. Бәхетләрең сүрелмәсен, күңелләрең төшмәсен, бәла-каза, кайгы-хәсрәт янәшәңә килмәсен. Кадерле Илдус, без дә сезне 30 яшьлек юбилеегыз белән котлыйбыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз.